әкият укыйбыз? Нинди әкият укыйбыз? Тәсіп. Су анасы, әйе. Тыңла әйбәт кенә. Бу кем улым? А? Малай суда yüзейме? Жәй көне, ыссы һавада мин суда кыйнам, yüзәм, чәчрәтәм, уйним, шумам, башым белән суны сөзәм. Шул рәвештә 1 сәгать ярым кадерле уйнагач, инде шаят 1 сәгатьсез телем дип уйлагач, йөгереп чыктым судан, тиз-тиз киендем, үз-башым. Куркам, үзем әллә нидән. Юк, янымда юлдашым. Бу кем улым? Су анасы, әйме? Бер вакыт китәм дигәндә төште күзем басмага. Карасам бер куркыныч хатын утырган басмада. Көнгә каршы ялтырый, кулында алтын тарак. Шул тарак белән утыра, тузган, сачын тарап. Тынды алмыйча торам, куркып кына тешне кысып. Шунда яр буенда куе агачлар хапысы. Сачларын үргәч тарап, сикерде төште суга ул. Шунда да китте, тәмам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем, кердем басмага. Җен оныткан ахры, калган тарагы басмада. Як-ягымда һич кеше дә юклыгын белдем дә мин. Чаптым авылга, таракны тиз генә элдем дә мин. Күрмим алны вә артны, и чабам, ашыгам, тирлим, пешәм, һәм кып-кызу утта янам. Әнә, су анасы йөгерә малай артыннан. Ничек йөгерә, ничек дип кычкыра? Тукта, тукта, диеме су анасы. Кычкырадыр, качма, качма, тукта, тукта, и кара. Ни каласың син аны, ул бит минем алтын тарак. Бу кем улым? Этләр, әйме? Этләр. Ау, дип кычкыралар. Вау-да. Шулай иттереп кычкыралар. Аннары малай әнисе янына килә. Әни, алтын тарак таптым дидем. Сусадым, ардым, әни. Мин бик озак чаптым дидем. Сөйләгәчнең кыйсасын алды таракны әни. Курка үзе алса да, уйлый эшенә әллә ни.